Siz bik sabırlarını koyup duram, kışkırmıysiz, sögünmeysiz. Соқтылар? Yok hali пока мен күтіп. Нормально. İşten yok, söylep de oturmuşsun be. Пара-пара-пам. Магазинға Олар кіре. гел шундый ма. Олар бит сәхнеде мындай. Қойбірлері сөйлей башлайды, теге суза. Мен нәрсе, мен білмеймін деймін. Дұрыс, бірінші дұрыс. Қойташылық тұрып қойташылықпын. Ғалимжан! Нар жеңсін әлі, пожалуйста. Кім? Меға жеңу керек мен кім просто жеңе? қатнашыр үшін ғана ойнадым. Hayırlı gün dostlar, biz qabat ətələrgə dib jıyıldı. Həmin də bizdən bugünkü ətilənüşlər Qaraş türkümü solistləri. Aynaz Axunov Selam. həm Dinar, kim deyib bilirsiniz, Axunov. Sizin türkümə Axun unuklarını alalaraq da, mi? Yok, bizde тоқталдылар. Bizden aldılar da все, boşqa gitti. Yarı, limit buldu. Boşqa konuklar gerek mi? Oyunda başlar aldığından oyunun qaidaları bilan tanıştırıb gedəm. Biz sizə türlü sorular hazırladık. Həm onlara 3 sekund içində dürüst cavab verək kerak. Əgər Dinar dürüst cavab verməsə, Toqsuğa Aynazını, Aynaz dürüst cavab verməsə, Toqsuğa Dinarını. Evet ekan. Elektroşokirlarımız əzər. Dinar bilan Aynaz əzər, min əzər. Demək biz başlayırıq. Men qorqam. Gerek deysiz. Əzirsizmi? Gitdik. Kimdən Dinar, başlayırız? Dinardan başlayırıq. İsər deyib nindi kişiyə eytələr. Jülər kişi geytiler. Dürüst. Aynaz. Нәрсә ул? Рәхмәт. Шафталу. Шафталу. Бер. Нәрсәдер эшләү. Эш. Нәрсәдер эшләү. Юк, әлбәттә. Нәрсәдер эшләү түгел ул. Нәрсә дигән сорауга җавап бирә торган. Соқтылар? Yok hali пока мен күтіп. Нормально. Ишеткән юкмы синең, Динар? Yok. Шафталу ул персик. Исеңдә калды. Прикинь. Нормально. Динар. Sorry, brother. Абдулла Алишның кайсы әсәрендә койрык өләшәләр? 1 2 Актаныш егете дә моны белмәсә инде. my God. Һәм дә 3 Bizning Aynaz bik burchulgan, burchulularing. Abdulla Alish. Tırnağı bilen meslek yok. Все, мен киттім. Quyruqlar əsərində quyruqlar өләшәләr. Barысы da biz uylağınğa qaraganda bik ғadi. Aynaz, tinchlandыңmы сұрап сеңләр? Вот şimdi. Кем ул Галиәскәр Камал? Yazışı. Дөрес, булды, дәвам итмә. Рахмет. Һәм инде Мен сиңа оқаман орта. сорау тагында җиңелрәк. Галиәскәр сүзе ничек языла? Хәреф белән әйтеп Уфаллам. чыгарга. Gali es Kar. Sıdan соң нинди хәреф? Sıdan sonra gali es K R 2 хата. 1 2 3. Ток Gali китте. es Gali. Lan. Күп кеше хата ясый, Галиәскәр дип языла, Галиәскәр дип әйтәләр инде. Gali es. Мен беззвучный режимда просто. Мен şimdi de şöyle Син бүген бүтән эшләреңне алырга уйладыңмы әллә Айназдан? Орта икән. Sorry. Не хотел. Айназ. Монда син гаепле түгел бит, сугышчылар гаепле. Патша кемгә баш ия? Патша бер кемгә дә баш ими. 2. Ул үзе патша. Ия икән шул менә. Царьга? Царь уже үзе патша. Үзе патша. 1. Хатынlar da. Ими халыкка. Ничә командык сукмай? Тапшыру ахырына синең дә чәчләрең Айназныкы шикелле булыр. Инде сөйләгән инде. Әзер булып тор. İstemiyorum Мен күнекте. уйламча киресенчә минеке агарыр. Чәч тарашка патша баш ия. Иш буласыңмы чәч тарашта? Ул ими бит ул. Басып утырып контролдың ғой. Менә анда ортларын игәндә иргә кирәк була инде. Халыкка да Еш ярдәм. рәсеме чәч тарашка Айназ. Йөргәлим.
Мен бірсінде телевизор қарап отырайдым, бір опам отырайын деген yanımda ылы яштағы сенің шешіңні көрді. Ник ол шешіне бір ол болмаймын не ойға бір болса да. Қарайын, міне мұнықы нормальный дейді, міне мұнықы нәрсе деп. Ой, ол шеш турында гилдә сөйлиләр инде. Өйгә кайтсаң гилдә сөйлиләр. Менә нормальный кыяфәткә күчкән уже диләр. Анда ак шеш белән кайтсаң бигрәк агаргансың диләр. Ну, әпләш калсаң ни диерләр икән? Белмим, алып караган юк. Синең үзеңә булай ошыймы? Уже үзгәртәсе килә. Ничәтәсе килә? Белмим, быйсы килә уже диләр икенчегә. Буйсы? Буятасы. Буятасы. Динар, җәй буе ак булса да, кышын боз булып ката. Нәрсә микән? Бисмилlah. Ел фасылы. 2, 3. Конкрет җаваплар әйтәбез. Ел фасылы дип, кеше дип. Давай. Қатылмады олайын. Сіз бик сабырларын қарап тұрам, қышқырмайсыз, сүгінмейсіз. Проверка связи. Білмейсің ме Айнас бұл сұрауға жауапны? Жей буе ақылса да, қышын бұз болып қата. Мурашкалар кетті. Менің сұрауымда шиу ғаланы. Мында аю. Бақа. Аю бит ол қатмай. Бақа қатамын. Бақа қата екен. Су түгілмі? Менің прямо да күзәнжі... Мұнда әліде бітірдік, сусу білмәді. Күзәнжі ера баштан. Нәрсе болды ол? Жей буе ақылса да, қышын бұз болып қата. Судай. Бақа. Әлі ұйқысы тұймаған, әлі тұтның. Yok, мұнда шокердан просто бош кетті. Айнас, клавиатура татарша нешек була? 1. Клавиатура. 3. Сөйлеп та тұрмайсың бе? Пара-пара-пам. Пу! А что, нет, что ли? Ол таныш жігіті мұны білмеше халі жоқ. Клавиатура. 1. Yok, mingada что ли? Yok, сіздің жауаплығына әйтір. Түймәсар деген жауабы. Әлігі сұрауына. Түймәсар. Ишіткен бар сен? Динар. Ойлап шығарғанар. Bütün sözlerinde koşan da ulap çağırganlar indi. Yok, специально, чтобы bizi alışsın. Түймәсар. Мәғрифәт сөзі Rusça нешік була? Oh my god. Мәғрифәт. 1. 2. Сразу қысады да олай. Yok. Мәғрифәт. Siz Qoraş türkümünde sügünürge tur kelgende nendей сөздер kullanıp sügünesiz? Millet deymiz. Tamam. 81, 91, 81 болшы да, 81. Бүгін sügünmeysiz, түзесіз. Ramazan ayı. Әлі енді шулай келіп шығар. Айнас. Динар. Айнас. 101 ағай бірге тұралар. Табышмақ. Жауабын білерге керек. 101 ағай бірге тұралар. Сразу қысады да бай. Siz uylapta тұрмайсыз бет жауапларына айдагыз, бош миләрін ішкен жейік. Орман түгіл ме? Жоқ жол. Ай, білдім. Уйлапта тұрмайсың. Ойлайым. Білмеген шаны. Күндізесің ойлайсың. Зиндар, yok mu? Менә мәктәптә шундый случайлар бар. Ничек булды әле сорау? Кайбер кешеләрне сорыйлар. Анда, ну менә теге мин кайберләре сөйли башлый, теге суза. Мин нәрсә, мин белмим дим. Тегеләргә шундый. Ничек сорау? 1001 ағай бергә торалар. 1001 ағай. 101. Кайшандыр Караш төркемендә бөтенесе бергә торалар иде бугай. Сез хәзер алай тормыйсызмы инде? Торабыз. Атрасмы? Сезнең шикелләрәк була инде бу. Әйтим җавапны, Себерке. 101 ағай бергә торалар. 101. 101, там же есть. Ничә дә яттыгыз кичәйкларга? Нормально. Хәтта безнең электрошокерларда сезне һаман уятып җибәрә. Как обычно, яттык просто иртә тордык монда килергә дип. Динар. Шундый узын табышмак әйтәм, тыңла игътибар белән. Только дөрес җавап бир. 40 бармак, 40 тырнак, бер агачта 2 яфрак, бер 2 җанга бер сулыш. Нәрсә микән? 40. 40 бармак, 40 тырнак, бер агачта 2 яфрак, 2 җанга бер сулыш. Алма булсын. Просто теге. Син татар телендә сүз искәтсә шуны әйтәсең кебек. Бу неге Нигә нәрсә ул?
Неге нете? Прям до костей. Бу ана һәм аның карнындагы бала. Почти бит инде А харфына башлана. Алма. Почти. Айназ, Ау. шулай ук сиңа соравыбыз. Табышмак дисәк тә була, җавабын белергә кирәк. Бер кыз утырып, әйдә монысын игътибар белән әйбәтләп уйлап кара әле, син моны белергә тиеш. Бер кыз утыраймы? Менә утырып тора, матур гына. Ләкин ул торып китсә дә, син аның урынына барып утыра алмыйсың. Кайда утыра ул? Кыз. Хәтта бу юл санамыйм, әйдә вакыт бирәм сиңа. Ол кыз түгел инде, ол теге просто образын идер инде. Ну понятно инде. Ник бу тормышны катландырырга? Шундый җиңел тормыш бит бу. Әдәмдәр үзебез катландырабыз. Это не по мне. Миңа аны үзгәртергә, авырайтырга кирәк. Бер кыз утырып тора. Бер кыз утыра. Турып Турып китә. китте. Ләкин син янына барып, урынына барып утыра алмыйсың. Нинди Минем урында үземнең утырган? урын булгач, не мин аның урынына утыр. Юк, синең үзеңнең урының юк. Әлегә. Кайда утыра? Да? Кайдадыр утырып тора. Турып китә. Кыз алмай Ләкин кичә син беләк. утырып китте, урын бушады дип, аның урынына утыра алмыйсың. Кайда утыра? Ни өченме, ләкин или аның урыны кайдамы? Ул кайда утыра әле? Кайда утырганың? Мин сузам берсе, чтобы сиңа сукмасындар. Барып бер суга шапып. Шарфны. Әйдә бер вариант әйтеп кара да. Ол Кайда утыра? суда. Все. Tamam, yerleşip bittin mi? Yerleşip нормально вообще. Туалетта отырадың, не? Бәдрәфтә, юк? Юк. Отырып китсә, анда утыралар бит Айназда. Туалетка. Смотря как, смотря. Әлеге кыз Айназның алдында утыра. Монда. Шуңа күрә Айназ анда утыра. Айназ. Менә бит аның Хикмәте бар шул, бар нәрсәнеңдә, Динар. Тыңлыйсыңмы соравымны? Бер Сез ир-ат беләйдегез дә? кибеткә керә дә, 1 кило алма, 3 савыт шырпы ала. 3 савыт шырпы? Һәм сатучы аннан, сез янгын сүндерүчеме әллә дип сорый. Һәм бу чынлап та янгын сүндерүче була. Сатучы моны каян белә? Магазинга Олар керә. гел шундыймы? Олар бит сәхнәдә мондый. Магазинга керә. Нәрсә ала? Алма ала. 3 кило алма ала. 3 кило алма. Шырпы. 3 савыт шырпы ала. Һәм сатучы аннан сорый, әллә сез янгын сүндерүчеме ди? Һәм чынлап та янгын сүндерүче булып чыга. Каян белгән? Киемендәндер инде, алар киемендән. Дөрес! Беренче дөнья! Мин бу мизгелне шундый көттем. Ә бит инде безнең сораулар ахырына таба якынлаша. Айназ, математика буенча дуслыклар. Минеке юк. Не особо. Яр, не особо булгач җавап биреп кара. 43тән 55-не алырга кирәк. 43-тән 55-не. Минус 12. Дөрес! Allah'ım! Уянып киләләр бит, Ходаем. Динар, 3000-нче ел ничә елдан җитәчәк? 22-нче ел. Бу ел 80... Юк. Побольше. 83. Побольше. Юк. Буталдым! Мен... Посчитай. 2000... 3000-нән 2022. 800... 888. Не 800? 2-дән соң 0. 2022. Мен буталдым мен, что-то... Әйдә, хәзер икенләп саныйбыз. Стоп, сугылды, эш бетте. Так, да. Мин кычкыра башладым. 3000-нән 3000. минус 2022. Oh my god. Шуңа күрә тапшыруларны карыйлар. Ул бер тапшыруда бар иде. Чынлап. Әйе. Мен бош эмесмин. Ха. Братан, 3 0 0 0 0. Ну, понятно 2 0 2 2. 2 0 2 2. Ну, понятно. 3-тән 2-не алгач ничә була? Мен аны язырга керек. Ну вот, Бер, әйе. 0-дан 0-ны алгач. 0. Әйдә, Юк, мин оннан- аркага язып исәпләйм. Оннан
Давай сними телефон, помогай, да. Ondan Короче, 978. молодец. Менә мин сездән көлгән булып тора, мин дә мине чыгарып бастырсалар, мин дә белмәсем. Молодец, Айнас. Айнас. Просто анамнан карап отырабыз җиңелрәк. Инде монда чыгып менә электрошокер бер китеп куйсыннар. Еш, әйтеп карагыз әле. Короче, ялкынга килегез дә, менә шул. Математикадан авыррак иртән тем более. Безгә шуңа иртән математика куймыйлар. Айнас. Җырның дәвамын җырлап бетерә кирәк. Татар халык җыры башлайдан. Юк. Эх, дускаем буен зифа, тал кебек бөгеләсең. Тал кебек бөгеләсең. Хәзер, бунчык башланар. Эх, дускаем буен зифа, тал кебек Тал бөгеләсең. кебек бөгеләсең. Тал кебек бөгеләсең. Апа. Нәрсәдер. Нәрсәдер. Понятно, Айнас. Мине гомер буе тәлисең. Ай. Фикринде чыкса. Прям күнегән мен прям кайфую. По кайфу да. Прям рахат. Күйін искә төшерә алдың, бу җырны мин күйін искә төшерә алдым. Юк. Эх, дускаем, ничегәрәк әле? Эх, дускаем, дузларым. Эх, дускаем. Эх, дускаем буен зифа, тал кебек бөгеләсең, таллар кебек бөгеләсең, кем өчен өзеләсең? Вот шул кем өчен үзеләсең? Кем җырлыйсың? Татар халык җыры, төрле кешеләр җыры. Халык җырлый. Динар, шул җырның икенче бер куплетының Мен башын бишем. әйтәм. Вообще белмим. Беләсең, тың игътибар белән тың. Белән диергә кирәк, белмәсәң. Беләм. Үзләренең кыюсы бар, бездән кирип су ала. Ну все. Сугыз. Су ала. Нәнә? Үзләренең кыюсы бар, бездән кирип су ала. Суы булса катып кала. Булмаса Йомшара. ана, йомшара. Кала. Төшеп кала. Үзләренең кыюсы бар, безгә кирип су ала. Сөйләген тутырып ала да, көлә югала. Нормально. Җырлый. Я Я буду скучать. Ирene башлаган. Шундый Мен кайтышлык иттереп кайтачакмын. авыр сорауларның берсе, монда инде безнең Динарның башына кирип карарга кирәк була. Калса, бу эшчәнлек дәвамында сез калмыйм кәгазьгә карамакчы буласыз. Именно без карыйбыз аны тыкка күз төшә, ну зан. Теге смотришь книгу, видишь фигу дигәнгә. Мен да барып берәүдә күрмим. Мен теге хаман кулда теге ток йөри. Динар хәзер нәрсә турында? Шешкә менеп җиттер. Нәрсә? Динар хәзер нәрсә турында уйлый? Это вопрос? Әйе, бу сорау. Мен дөрес җавап бирсәм дип. Дөрес сөйлисеңме? Әлбәттә. Һәм бу дөрес. Динар. Язучылар белән дуслык шәбиндә танышларның әйме? Юк. Галимҗан Ибраһимовның чын исеме нинди булган? 1, 2. Галимҗан Ибраһимов. Ибраһим. Ты дура. Ибраһим Тубти, Галимҗан. Галимҗан. Бөтерәсең бит инде ойнас. Галимҗан дидем бит соңнан соң. Әзрәк булса да мәрхәмәтлелек юк. Авыртканнан түгел, нәнен ташты. Галимҗан. Ибраһим, үзем әйттем, үзем. Айнас, синең Динар, синең чын исемең нинди? Айнас, Динар. Галимҗан Ибраһимов. Галимҗан әлбәттә. Просто обидно. Айнас, иң соңгы сораубыз, тапшыруыбыздан һәм без сезне азат итәчәкбез. Ленинның исеме нинди булган? Владимир. Әйбәтләп уйлап кара. 1, Хәзер 2. Подождите. Ленин. Но Владимир. Һәм бу дөрес җавап. Ничек сезгә безнең тапшыру? Ошыймы, ошадымы? Ошады. Иртә таңнан электрошокерлар белән Шын күңелдән әтәләделәр. Юк, вообще нормально. Тагын килер идегез. Килерик. Ошадаймы? Да, сораусыз да, просто кутырга булса да килерик. Сез уйлап та тормадыгыз бит, башны эшләтер. Ну, сугу рәхәт бит, рәхәттәме? Прям. Нормально. Һәм инде санаулы секундлардан җиңүчене дә игълан итәчәкбез. Синләр җиңсен әле, пожалуйста. Кем Миңа җиңү кирәкми. Мин просто катнашыр өчен генә уйнадым. Мин катнашыр өчен генә килдем. Җиңүчене игълан итәргә мин әзер. Нибары 2 бал аерма белән җиңүче дип игълан ителә. Айнас! Рәхмәт. Бүләгебезне кабул итеп ал. Аш кулыңны.
Рахмат. Һәм инде икенче урында калган Динарыбызны да үпкәләп. Шулай беләк. Да! Безне хөрмәт итеп килгән һәм безнең ток соктыруларыбызга риза булып торган Динар белән Айназга, Айназ белән Динарга бик зур рәхмәт. Тапшыруыбыз шуның белән тәмам. Пока-пока. Һәм Ялкын журналынан да зур рәхмәт. Сиңа да зур рәхмәт. Да, рахмат, килегез. Күрегез. Карагыз. Сизегез. Туйыгыз. Әтәлләнегез. Пока-пока. Пока. Siz бик сабырларны карап торам, кычкырмыйсыз, сүгенмисез. Тапшыру ахырына синең дә чәчләрең Айназныкы шикелле булып. Инде шәүләгән инде. Әзер булып тот. Нәрсә дигән сорауга җавап бирә торган. Суктылар? Юк әле, пока мин көтә. Нормаль, нормаль. Ишеткән юк. Сөйләп тә тормыйсың бе? Пара-пара-пам. Анда, ну, менә теге мин кайберләре сөйли башлый, теге суза. Мин нәрсә, мин белмим дим. Туалетта утырадың, бәдрәфтә, юк? Юк. Утырып китсә, анда утырала бит Айназда. Магазинга Олар керә. гел шундыймы? Олар бит сәхнәдә мондый. Дөрес, беренче дөрес. Кайтышлык. Торып кайтачакмын. Галимҗан! Нар җиңсен әле, пожалуйста. Кем Миңа җиңү кирәкми. Мин кем просто җиңә? катнашыр өчен генә уйнадым.